İjat һәм эшмәкәлекне бергә алып бара ул. Әмма иҗат һәм җыр сәнгате аның өчен тотрыклы өлкә. Бизнеста артка чигенүләр булса да, иҗатта бар тик яңадан-яңа үрләрне яулауны дәвам итә. Бүгенге кунагыбыз димим, без үзебез бүген Татарстанның атказанган артисты Винарис Ил-Егеттә кунакта. Винарис, хәерле кичләр. Сәлам Ренат, сәлам майданлылар. Винарис, бик еш кабул итәсеңме кунакларны? Әллә үзең кунакка йөрергә күбрәк яратасыңмы? Yok, min qonaqlarni o'zimga chaqirishga yaratам. Qonaqqa, ayy. O'zim qonaqqa yeriga yaratmayman. Biz инде кунак булып итәгатьлек саклап, иң беренче чиратта сине Татарстанның атказанган исеме дигән мактаулы исем белән чын күңелдән котлыйбыз. Алга таба да туктап калмаска, яңадан-яңа үрләр яуларга һәм инде Татарстанның халык артисты дәрәҗәсенә ирешергә. Allah versa, дай Бог, kim әйтмешли, спасибо Ренат, рәхмәт сиңа. Бу исемне алу өчен ничә ел хезмәт куярга туры килде сәхнәдә? Ойхай. Мин булай сәхнәдә 3 яшьтән, балачактан 3 яшеннән башлап мин 15 яшькә кадәр бидем. Әйе. Аннарсы җырлый да башладым. Менә 3 елдан хәзер миңа 46 булачак, Алла бирсә. 43 ел буе сәхнәдә биеп, тәгәрәп, җырлап, әйе, көлдереп. Татар эстрадасына мөмичә рус эстрадасына кирип китсәм, отышлырак булган булыр иде. Эх, нигә мин менә татар эстрадасында, нигә мин рус эстрадасын яуламадым микән дигән үкенүләр юкмы күңелендә? Кашында булса бер килгәне булмады мондый фикерләрнең. Ни дип әйтсәк тә, татар тамашачысы барбер таләпчәндәк шикелле миңа. Беләсеңме, мин бер кашанда бер нәрсәгә дә үкенмим. Чөнки мин нәрсә эшлим, мин шуны яратам. Яратып эшлим. Шуңа күрә татармы улмы, урысмы, яһудмы анда кем генә булмаса, мин сәхнәгә чыгам икән, значит мин эшләргә тиешмен. Минем концертларда татарлар гына, башкортлар гына түгел, мен яһудлар да килә, урыслар да килә, таҗиклар да килә. Аллага шөкер. Винарис, Казанга күченү максаты нидән гыйбарәт иде синең өчен? Казан көтеп тормагандыр барбер, торыр җирең дә булмагандыр әле монда килгән вакытта. Күпләребезнең шулай бит инде, әйеме? Нәрсәдер өметләнеп киләбез, нәрсәдер максат итеп киләбез Казанга. Өметләр акландымы дип әйтәсең? Беләсеңме, мин башта Пермь шәһәрендә күп еллар эшләдем. Анда мин яшьләр өчен татар дискотекаларны оештырдым. Мәсәлән, концертларны да оештырып йөрдем. Пермьдә генә түгел, Пермь өлкә буйлап йөрдек без. Аннарсын ничек дип әйтәләр, кругозор күбрәк кирәк булгангадыр инде ул дип әйтәсем килә. Казанны мин яраттым, балачактан яраттым. Шуңа күрә Казан мине тартты үзенә. Мин килеп җиттем Казанга, Аллага шөкер. 23 ел инде уже Казанда яшим. Казан сине колаш җәеп. Юк, сразу же булай гына нитмәде ул. Әйе, трудностьлар бар иде. Әлбәттә. Ну, барбер нәрсә булса да рәхәт. Әйе. Менә бит синең белән утырам. Аллага шөкер, үз бинасында. Әйе. Аллага шөкер. Шулай дөрес. Казан үзәгендә кунаклар кабул итеп утырасың, үзең әйтмешли үз йортыңда. Кой кунаклар. Рәхмәт безнең. Пермьнән килгәндәге планнарның күп өлеше тормышка аштымы, әллә тормышка ашмыйча калган идеялар, планнар да калдымы? Каядыр сандык төбендә. Беләсеңме, мин Пермьдә һаман да эшлим кебек. Әйе, анда концертларны оештырам да, булышам да, оештырырга, артистларны, таныш белешләр артистларны шунда җибәрәм. Авылларга, шәһәргә, анда районнарга. Мин Пермь белән элемтәдә. Аллага шөкер. Казанда Идел буйлап теплоходта концертлар куйларны син гадәткә керткән дип сөйләгәннәр иде. Дөресме бу һәм бу эш туктатылды булса кирәк? Ни өчен? Беләсеңме, мин башта ул эшне Пермьдә башландым. Аннарсын Уфада оештыра башладым. Казанга килгәч, төрле оешмалар белән шушы ял кичәләрне безнең Идел буйлап сәяхәттә йөрдек без инде. Хәзер тукталды? Ну, гел шуның белән генә акча эшләп булмый бит инде. Понимаешь? Акча ул требует всегда замену русча әйткәндә. Әйе. Бүген синең белән, иртәгә икенче белән. Шипшин эшмәкәр. Әйе. Винарис безнең каршыбызда. Әйе. Винарис, Пермь якларына чыккан талантлы шәхесләр бик күп безнең, әйеме? Көннәрен рәтлек алсак та, һәр
Üç artistin birisi sizin yıllardan çıkan şekilde. Mesela Mesut Ağa İmaşov, Rashid Yaxfarov, Senifa Rangulova'nın büyük popüler şarkıları var idi. Şulay güzel Urazova, Şupan Yusupovlar sonra kilip çıktılar hele. Mene şu şimdi Юлия Гарифулина, Хайлия Мариста, тоже bizden. Мен шушы танылган якташларының сиңа теләктәшлеге булдымы? Әллә инде үзеңә үзең юл ярга туры Yok, килдеме? alar meni bir kimde buluşmadı. Bir kimde. Min sıramadım da. Çünkü min tege sırap yirgen kişi tügül. Min gül uzun işleyim, gül uzun tırışam. Şuna göre benim ömürge mena kim buluştu? Eti bilen eni. Hem Dünya Timirgaliyeva. Менә нәкъ менә Хәмдин апаның телгә аларга җыенабыз. Аның калатасына ничек килеп кирдең син? Ничек башланып китте сезнең хезмәттәшлек? Kazan'a kilgeç, min birisi işe ornaştım Tinçurin Tiyatro'na. Min anda bir yıl administratör bulup işledim. Anarsın Hamdun Appa bilen konsertta biz kuruştuk. Бу ничәнче еллар иде? 2000'li. 2000 еллар. 2000 yılında Tinçurin Tiyatro'nda konser buldu. Biz anda Hamdun Appa bilen tanıştık deyip tügül. O başta biz anın bilen benim de tanıştık. Bir konkursta katnaştım. Min anda Hamdun Appa jüride oturadı ya. Onda kurduğum bir iş tapkır. Ayında уже Kazan'a kilgeç Hamdun Appa bilen Tinçurin Tiyatro'nda uğraşıp, silaşıp. Şunda şakları emin tırığa da orun yok. Bir artist beni özüne şakırgan da yaşarga. Anarsı benim akşa bitkeş, idi gülay mili deyip ayı. Ben çıktım. 2 atna padyezda yaşadım. Onu bileler indi kişi. Hamdun Appa şunu bilip, beni şu padyezdan alıp, özün iyine alıp kaytıp, 2 yıl yarım, başta 3 yıl Hamdun Appa'da yaşadım ben. Mine şulay Hamdun Appa bilen min anı kim diye bekleyeyim. O benim için dosta, apa da, eni de, okutaşı da, Ustazdayı. ustazı da iyi. Sahnede özünü nişik tutarga, kişi bilen nişik aralaşırga, diplomat bulurga, meni Hamdun Appa öğretti. Hamdun Appa özü de, sen bilesindir indi. Elbette, elbette. Şunday kişi, Elbette. eytse, suksa soğa, idi. Хәмдин апа белән берәр нинди эшләнмәгән эш өчен, берәр нинди тормышка ашылмаган планнар өчен үкенечкә калган берәр момент бармы? Hamdun Appa ulir aldığından ol şunday plan var yanın Россия boylap özünün юбилейный konsertini iştiraga. Как раз 70 yaşı, как раз o pandemiya vakitinde buldu bitinde. Şuna göre ilgirmedi ol. Şunday уже bizden уже marşrutta var. Yani ansı Başkırtıstan, Perimski kray, Samara ülkesinde, Kirov oblastinden da Tatarstan boylap 100 konsert почти bizden planda. No, mene şu plan bulmadı. Бинарис biraz гына Mene kalsa anın ustazları min Hamilham, İlnaz Minvaliyev mesela biz anı birgeleşip şu gastrolni tur itip Hamdun Appa'nın isteğine deyip uyuşturuğa tiyişmiz. Deyip uylayayım indi ben. No planlar var. Hazır indi Hamdun Appa fondunu aşağımız hele başta. Anlarsın уже Allah birse kararımız nişik bulur. Бинарис, сен чыннан да берин ялгансыз шоу-бизнес вәкиле дип әйтә алабыз. Сен шоулар да оештырасың, шоуларда катнашасың һәм бизнес белән дә бик күптәннән һәм бик дөрес итеп шөгыльләнәсең дип әйтер идек. Безнең тамашачыларыбыз белеп бетермиләрдер, кафелар ачасың, килеп чыкмаса, ябасында икенче җирдә ачасың, әйме? Бизнес битинде Уңыш сире нидән гыйбарәт? Беренчедән һәм бераз гына үзенең шушы бизнесның турында сөйләп китәле безнең тамашачыларга. Бераз гына бәлки аларны да канатландырып җибәрерсең. Bilesizmi, biznesmen deyip ben özümden ayta almayayım. Benim için biznesmen ansı en bay kişi deyip bay kişi bulurga diyiş. Mesela 5-6 kvartira bulurga diyiş anında. Biznes zor bulurga diyiş. Benim biznes zor değil. Benim iş banketli zal, elik klubu var, hostel. Hep Allah'a şükür. Benim 2 güne banketli zal kaldı. Hem klub işliyor. И все. Hem de şu merapриятияларны оештырам. Организатор буларак. Уңыш сире нәрсәдә синең өчен? Менә Bir kaçan da akşa kup kilsin deyip uylamazdı. Akşa kilsin no kup kilmesin. Mesela kildi sen 100 kişi mi? Sen o 100 kişiden
1 миллион көтмә. Күпме сиңа бирәләр, шуны ал. Канәгать бул. Әйе, канәгать булырга кирәк. Тормышында да, бизнеста да, сәхнәдә дә Син димәк канәгать? мин канәгать. Әлбәттә канәгать. Казан үзәгендә рәхәтләнеп аралашып утырабыз, әйеме? Аллага шөкер. Винарис, беренче елга түгел бизнеста, менә кризислар булып тора һәрвакыт, һәр даим. Кайсы елда кризис авыррак кичерелде? Мин уже почти 20 ел бизнеста инде, шушы өлкәдә инде. 2008 ел булды кризис бит, шунда авыр булды. Һәм пандемия вакытында без почти 2 ел эшләмәдек дип әйтсәк тә ярый. Менә халык кирегә чират җыелырлык кафе ачу реальмы бүгенге көндә? Ну, душа белән эшләсәң, әйме? Күңел белән. Күңел белән эшләсәң, була. Мин әйтмим, что минем чират тора дип. Ну, Аллага шөкер, миңа җитә. Мин син әйтмештек канәгать. Дуслар белән бизнес ачып буламы, юкмы? Юк. Дус ул дус булырга тиеш. Бизнес партнер ул бизнес партнер. Минем өчен бизнес партнер только мин генә и Алла Тәгалә. Дигәбез. Шмәркәллекне алып бару өчен нинди сыйфатлар булдыра кирәк үзеңдә? Кеше булырга кирәк. Кеше алынырга кирәк. Чөнки бизнеста ул партнерлар булмаса да, алар синең работниклар булса да, аларны алынырга кирәк. Русча әйткәндә, побывать в их шкуре. Шуннан соң гына ну, әйтергә була, что син хуҗа, син директор инде. Лидер дип әйеме? Әйе. Ситсе күлмәгеңне бер генә кигән идем. Тик торганчы бер эш булсын дип кенә сөйгән идем. Кәбек кәләмә Мәдинә бәйләвәлә. Эшендәге серләремне сөйләмә бирәүгәдә. Эстрадада дуслар бармы җышлар арасында? Кемнәрне белән зур хәрефтән минем дустым дип атай аласың бүгенге көндә татар эстрадасында? Мин бөтен артистлар белән аралашам. Бөтен артистлар белән теге дус мәсәбәттәбез инде. Но менә якын дус дип мин беркемне дә әйтә алмыйм. Мәсәлән, минем бердән-бер дус булды, ул Хамдун апа һәм Лилия Хамитова. Ул, конечно, 25 елдан артык минем дусы, хәзер инде уже хатын. Хәзер тормыш иптәше, элек дус. Тормыш иптәше, һәм минем тормыш иптәшем. Римма Никитина белән без бик якын, мин аны үзем кызы кебек инде бик күрәм инде, яратам, кеше буларак та, артист буларак та яратам мин аны. Мәсәлән, җырчыларга килгәндә, Филус Кахировны мин җырчы буларак яратам, Вадим Захаровны үлеп яратам. Но алар без дуслар түгел. Без можем утырып, рәхәтләнеп чәй эчеп. Можно еще что-нибудь тебе дигәндәй. Шуннан да, ну, бик якын дуслар, артистлар арасында минем юк. Гүзәлия белән аралашабыз без, Ләйсән Махмутова белән, Алсу Абулханова белән, кунакка бер-берсенә йөрибез. Но минем өчен дус ул икенче кеше булырга тиеш. Без хәзер әйләнеп кайтабыз кабаттан эстрада темасына, бизнес темасын ябып, шушын эстрада бирәсем килә. Иң беренче бизнес проектыңны искә төшер әле. Уңышлы килеп чыктыңмы ул, әллә инде син аны ябарга мәҗбүр булдыңмы? Менә шушы Идел буйлап сәяхәт, шу теплоходларда йөрү, ул минем беренче булды. Пермдә бик уңышлы булды. Иң беренче машинаны мин җәй буе эшләдем. Иң беренче машина ул вакытта RAV4. Әле ул яңа гына машина. Җәй буе эшләп, шушы RAV машина алдым мин үземә. Менә. Чөнки квартира минем бар иде, әти-әни бирделәр, Аллага шөкер. Evet, яхшы. Юнарис, син инде бүтән артистлар белән дә гастрольләргә йөреп чыккансыңдыр, әйеме? Әйт әле, кемнәр белән җиңелрәк юлда, дуслар юлдасын ала диләр татар халкында. Кемнәр белән җиңелрәк, яшь артистлар беләнме, әллә инде тәҗрибәле өлкән булган артистлары белән җиңелрәкме юлда, менә гастрольдә вакытта айлар буе бергә кайтмыйча йөргән көннәрегез була. Кемнәр белән рәхәтрәк, җиңелрәк? Ренат, беләсеңме, мин яшьләр белән дә
общий язык табамай бе. Олы артистлары белән дә шулай ук. Инде олы артистлар калмады да дип әйтсәң дә булай инде. Ну, миңа яшьләр белән дә, олылар белән дә рәхәт. Кеше булсын главное. Әйбәт кеше. Кем миннән сорасаң да, мәсәлән, кем белән эшләмисең син артистлар арасында? Юк андай артист. Мин любой артист белән эшли алам. Без инде үзебезнең тапшыруыбызда балачак хатирәләрне яңартырга яратабыз. Әйтегез әле, менә шушындый улпат гәүдәле Винарисның кечкенә чагында күз алып китик әле. Ниндирәк бала идең син? Ничегрәк укыдың мәктәптә? Бик шукшаян идеңме? Тыныч холыклы идеңме? Бераз гына тасвирлар үзең. Теге мине дәвани тәдри бесенок дип әйтәдер ул мине. Мин бер урында утыра алмыйм. Миңа игергә кирәк, эшләргә бер нәрсә теге насвалочнять дип әйтәләр. Ну, мин шундый бала, мине яраттылар. Мин балованный бала инде. Балачактан мине бөтен туганнар, әтинең дуслары яраттылар. Чөнки мин алар белән аралашадыр. Мин хәзер дә олы кешеләр белән үз на одном уровне дип әйтәләр бит инде. Яшьләр белән дә шулай. Уртак тел табар. Уртак тел табам мин. Ул Алла Тәгаләнең биргән миңа шундый ни, әнидән дә, әтидән дә, әни дә минем шундый, әти дә шундый. Кеше белән аралашырга кирәк. Аралашсаң, кеше сине алнар, кеше синең янында булыр. Кеше сиңа тартылыр. Аллага шөкер. Балачакта нәрсә белән шөгыльләндең? Мәсәлән, шушы бизнес проектлар, ул әллә каян килеп чыкмагандыр, барыбер менә шушы бөреләнүе балачактан килгәндер. Балачакта да бер нәрсә сатып, эшкәнлек иткән чакларны искә төшерергә. Мин беренчедән 3 яшьтән мине бию студияга бирделәр. Әни белән әти. Чөнки анда бит движениедә, хәрәкәттә бит инде шуңа күрә 6 яшьтә мин музыкальный мәктәпкә кердем. Яннарсын театральный студияга параллельно йөрдем. Балачактан шушы культурада мин инде бизнеска килгәндә мин уже элек жвачкалар саталар, я помнишь, Турбо, Ловис. Мин мәктәптә шуларны базардан барып сатып аладырым. Фантикларны аладырым, фантикларны отдельно сатам, жвачкаларны отдельно сатам. Бик әйбәт акча керәдер. Мин 67 яшьтән уже бизнесмен булган. Син бик уста булгансың. Яшәргә кирәк бит инде. Зур коробка белән алып берәмләп сатсаң, син еще выгода. фантикларын аерым сагызларын менә бу безнең башка килмәде, кстати. Ну извини. Винарис, балачактан кешеләрдә курку була. Кемнәрдер эттән курка, кемнәрдер яшәдән курка. Балачактан килгән берәр курку бармы синең, юкмы? Балачактан бер үзем генә калырга куркадыр. Ялгызлыктан. Ятим булу. Мин үзем генә, идә үзем генә булсам, минем истерика башлагадыр. Урамга чыгадыр мин. Шун хаманда хәзер дә минем үзем генә калырга куркам. Шуңа күрә дә сиңгел кешеләр арасында аңлашыла каян килгән алайсам. Әйтегез әле, менә әти әниле елларның иң гүзәл бер моментын, мизгелен күңелдән яңартыйк әле. Бәлки гаиләгездә ниндидер сезнең гаиләгә хас булган традициялар булгандыр. Менә шундый бер тәмле мизгелне сүрәтләре безгә. Беләсезме, безнең гаилә зур бит инде әнинең. Әти минем Җиддауда үсте, аның туганнары юк дип әйтсәң дә ярый. Әнинең сеңлеләр күбие, апалар күбие, абыйлар күбие. И яңа елда бөтен гаиләләр белән җыелышып, без Дәвәнинең өенә кайтабыз. Яңа елны каршы алырга. Бер 3 көн калгач яңа елга бөтен хатын-кызлар җыелалар, пәлмән, лепит итеп торалар, там бездә өрек кәдиләре. Вот шуны пешереп, и анарсын анда бит почти 10 көн каникуллар, и 10 көн шушы пәлмәннәрне ашабыз. Анда безнең таулар бар, хәзер дә бар ул таулар. Шунда санкада йөреп, бик күңелле үткәрәбез яңа елны. Менә мин ул вакытларны мин бик сагынам, гел искә алам. Без апа белән дә утырабыз, гел шуны искә алып. Ничек әйбәт булды безнең. Анда беләсезме, 10 мең пәлмән ясыдырыйк без. Представляешь, 10 мең. Мунча кешегә 10 мең бик күп инде бу.
Аны почти bir атны ашарга кирәк. Шул пәлмәннәр генә ашадык та бит инде без аны. 10 мың пилмәнне бар, бұл 10 күн жинап шаптыр булмый. Бір 6-7 кеше генә. Дәвәнеңнең 4 бала. 4 балаларның 3 бала. Bu balalardan tane da 2-3 bala. Bilesizmi күпме җыела biz? Сезнең бик зур нәсел алайса. Бик зур. Безнең туйда да 200 кеше почти булды. Әле калганнар гына килделәр. Винарис, әтиеңне бик иртә югалттың, әниеңнең сәламәтлеге өчен бик озак көрәштегез, шулай ук бик авыр югалту бит инде. Менә без теге әти-әнилек кешеләр аңлап та бетерә алмыйбыз. Әти-әниләре исән сау булган тамашачыларыбызга нәрсә әйтер идең син? Беренчедән хөрмәт итәргә кирәк аларны. Икенчедән аларны карарга кирәк. Ничек дип әйтим соң? Тәрбияләргә кирәк. Алар бит, мәсәлән, мин төпшек малайымы? Мәсәлән, әтигә 40 яши, әнигә 36 яши. Мәсәлән, мин аларны, вот хәзер алар исән булсалар, әйме? Не знаю, мин аларны нинди генә харомада яшәсеннәр дип нитәм. Нәрсә телиләр, шуны ашасыннар дип нитәдер. Баршында эшләр идең, әйе? Менә әти-әниләргә бәйле үкенечлек, дик бән мизгилләр юкмы хәзер? Юк. Юк. Мин алар өчен тырыштым. До последнего дня. Әни минем кулда үлде дип әйтсәң дә ярый, әти дә шулай. Ну, нишләрсең? Алла Тәгалә шулай кендер. Урыс телендә безусловная любовь дигән фраза бар, сүзсезмә бар әйме? Татарча тәрҗемәчә шартсыз мәхәббәт дигән сүзсезмә килеп чыга. Менә синең әтиең белән әниең арасында нәкъ менә шушындый шартсыз мәхәббәт булды дип әйтә аласыңмы? Һәм үзеңне менә шушындый шартсыз мәхәббәт бирергә һәм кемнәндер кабул итәргә әзер дип саныйсыңмы син? Сәләтле дип саныйсыңмы? Ну, тормыштан төрле хәлләр була бит инде, әйме? Но менә соңгы елларда әни белән әтине күрдем бит инде ничек. Әни әти өчен ничек тырышканны, әти авытса да әни өчен ничек тырышканны. Алар беләсезме, ия кайтадыр, алар ике күгәршин кебек. Әти әнигә теге шигырьләр укыдыр, әни җыр җырлыйдыр әтигә. Ну, андый картинаны күрсәң, уйлыйсың инде, чыннан да 54 яшь бер ел бергә тордылар бит инде алар. Зряга булмаган инде ул еллар. Алар бик бәхетле пара. Алар безне дә шулай үстерделәр, теге кешеләрне яратырга, кеше белән әйтәм бит, кеше булып калырга. Понимаешь? Вот алар минем икесе дә шундый. Бөтен туганнарга булышадыр алар. Әти белән дә әни. Әнинең 3 сеңлесе бар, икесенә дә үй төзделәр, беләсезме? Балаларны, аларның балаларны да укыттылар. Гомумән без бит шәһәрдә тордык, алар авылда. Авылдан аларны алып килеп, Пермдә институтларга, училищеларга кертеп, укытып, вот менә шундый булдылар алар минем. Әти дә әни. Һәм безне дә апа белән шулай нитләр карадылар, әйе. Мәхәббәтле гаиләдә үстегез сез диме? Мин дә. Мин горурланып әйтә алам. Минем әти белән әни мине яраттылар. Yüreğime yara salma cisin әни. Uzak girme songa kalma cisin әни. Elleniler uylamalı әни. Minim için yüreğin erini. Elleniler uylamalı әni. Minim için yüreğin erini. Нарис, син аңлы рәвештә үсеп җиткәч, үзең тоташак динне сайлаган кеше, диннең нинди кануннары түгел үтәлергә тиеш дип саныйсың? Беренчедән нәрсә әйтергә
tiyişmem. Benim eni de eti de alar Müslüman dininde buldular ikisi de. Ben alarını Müslüman din boyunca da jellendim de, как бы похоронила я. Узым мен православный dininde. Айталар бит в осознанном возрасте мен принял свое решение. Мен православный dinini aldım. Çünkü o bana yakınırak diye айтayım. Ну, Rusça aytkanda, это мой выбор. Мен любой dinni уважаю, hürmet etem. Çünkü men Müslümanlar arasında üstüm, hazırda yaşayayım bitinde. Allah'a şükür dostlar benim Müslümanlar, Tatarlar, Başkırtlar vardı. Kupalar, bilmez. Dinde tağında aytasım kile kişi bulurga gerek. Birinciden kişi bulurga, sen kişi bulup kalırga tiyişsin. Ne diye dinde bulsa da. Pravoslavный manda, Müslüman dininde mi? Sen kişi bulurga tiyişsin. Sen mesela Müslümanın, evet. Men православный. Biz что bizden должно быть против bizden için? Ничего не может быть. Bir tilde sileşeriz. Biz indi Vinarisni qachon gana ishlatsak da, qachon gana ko'rsak da, Vinarisning har vaqt og'iz yiriq, ko'zlari yonib tura. Allohga sayin motor etib, damli etib, shoyan etib suylasha, gil shuq, gil pozitivda. Artist xalqının tushunkilikka chiqib ketgan shoqlari bek yesh bo'la. Sening qanday shoqlaring bo'ladimi? Sen uni ko'rsatmaysanmi? Masalan, bizga, tomoshachilarga, alla sening umuman qanday situatsiyaga ilakkan yo'qmi? Bu şekilde bo'lmasin. Bo'ldi endi Nechik chiqasan sen masalan qanday depressiyalarda? Честно aytkanda, men o'zimni aytam, Vitalik, Vinaris deb aytam endi. Соберись, тряпка. И все, menga bu so'z yetadi. Ну, әне үлгәш, мәсәлән, мен 2 ай вообще bir kim bilan aralashmadim. Сөйләшә алмадым. Çünkü her kişi миңа как-то әни күз алдына киләдер. Понимаешь? И если ул кеше минем әни белән сөйләшкән булган, аралашкан булган, уже минем өчен авыр булган. Белмим нәрсәгәдер. 2 ай мен бер кая да чыкмадым, дип әйтсәң дә ярый. Bir җырда җырламадым, биймәдем дә, нитмәдем. Ну, 2 ай, вот минем 45 yıl yaşayayım bitindeyim. En iyi ülgeçkine şunday hal buldu. В основном мен всегда позитивный. Çok şayan Vinaris romantik mi? Bulup kite. Kaçakta. Kaçakta. G'oshik bo'lgan vaqtda. Ты понимаешь, мен Rusça я быстро влюбляюсь, быстро разлюбить могу, понимаешь? Шуңа күрә мен күп yıllar и не женился. Шуңа күрә, потому что все было несерьезно. Нинди жүләлекләр шыяласын гашык булып йөргән моментларда? Күп нәрсә эшләргә могу. Шулаймы? Мен шундай. Әйтмисеңме безгә бер шундай жүләлек? Могу bir gün içinde могу собраться, допустим, у кешене чакырырга Турция китәргә, мәсәлән, колье какое-нибудь подарить. И без разницы, акча бармы, юкмы? Бурышка алсам да, ну, бүләк итәм. Понимаешь? Evet. Ни өчен әлеге алдагы 2 сорауны бирдем? Чөнки репертуарга карасак, синең менә җырлар кайсы бирләре канатланып гашык булып йөргән чакта яздырылган шикелле, һәм инде аннан соң инде депрессияга бирелгән чакта җырланырган шикелле булып тоела. Бәлки мин ганадыр. Шулаймы? Әллә инде мин ялгышаммы? Yok, bilesem o jırlarga kilgende, если матур jır hikayeme, men аны işittim, men аны alam özümün repertuarına. Mesela әнилер турында темасы, естественно, это именно әнini югаткач, o jırlar туды инде. Мәхәббәт темасы минем гел шуточный, честно әйткәндә. Çünkü мәхәббәт ул минем өчен бик серьезный әйбер түгел. Понимаешь? Evet. Честно әйткәндә, ну минем өчен шулай. Теге бар бит, әйтәләр, любовь есть влюбленность. Мин күбрәк шул влюбленность тайрыйм. Менә кешене күргәч, матур улмы, әйбәтме ул, аның эчке дөньясы матур булгач, мин аны яратам ул кешене. Вот шундый мин. Жайның матур төннәремдә шыгам авыл буена. Урам тулы матур кызлар йөри төннәр буена. Унга суларга карыйм, суга
уннарга карыйм, унга сулы да матур кызылар кайсы янына барыйм. Унга суларга карыйм, сулыга уннарга карыйм, яннарымы да матур кызылар кайсы янына барыйм. Сине концертларда күзәтәбез, авылда да яхшы кабул итә тамашачы, шәһәрдә дә яхшы кабул итә, чит төбәкләрдә дә яхшы кабул итә. Винарисның менә шушы харизмасының сире нәрсәдә? Син бит яшел батын түгел, шуннан да бик харизматичный кеше, әйеме? Бийсен дә син, җырлыйсың да син. Әле җырлаган арада нәрсәдер халык белән аралашып алырга өлгерәсең. Теге һәм чын мәгънәсендә теге үзеңне бирәсең сәхнәдә тамашачыга, тирләп пешеп, бөтен җаныңны биреп чыгышасың. Алнады мен сенің сұрауына. Білесің, это все-таки русша айтканда это школа. Ол болашақтан менің оқытушылар әйбәті. Бик көп күрсәттеләр миңа ничек эшләргә кирәк. Болашақтан, чөнки биргә дә анда харизма кирәк. Җырларга да харизма кирәк. Мәсәлән, Казанга килгәч, иң мощный дип әйтим школа ул булды минем Хабдулла апа. Шуннан да даже ничек кулларны, ничек елмайырга сәхнәдә, качан елмайырга, кайдан инде поза сәхнәдә үзен ничек тотарга, шуннан да мин аны Хабдулла ападан өйрәндем. Ярар, җырлар турында әзме күп аңлашыла, әйеме? Синең сәхнә костюмнарың аерым бер дөнья. Кемнәр эшли синең имидж өстендә? Син үзеңме бу? Каядыр тектерәсеңме? Каядыр күреп иҗат итәсеңме? Минем ничек? Ике дизайнерлар бар. Олар да икесе дә таныш инде кешеләргә, Рөстәм Исхаков беренче һәм Людмила Николаевна Чернова. Бүтән бер кем белән эшләмим. Вот ике кеше минем образларны ясыйлар. Ниһаять, тамашачылар көтеп утыралардыр инде безнең әйме. Сораулар бик күп, ләкин без көткән сораулар бирелмәде. Очень күп. Без көткән сораулар бирелмәде дип утырышлар да бардыр телевизор каршында. Зур вакыйга булды бит синең тормышында. Мен перебью мен сені әйме. 2023 ел минем өчен бик уңышлы ел булды. Беренчедән, минем юбилей булды 45 яшь. Икенчедән, самый главный инде дип әйтәм мин аны, мин Аллага шөкер женился. Һәм өченчесе инде Татарстанның атказанган артист исем бирделәр инде. И ул беләсеңме, ул исеменне 11 октябрь көнне бирделәр. 11 октябрь көнне минем әнием туган көн. Менә бит. Мин аны әйтәм, халык бирде аны, безнең президентыбыз бирде һәм минем әнием. Ну, хәзер ул президент түгел, рәис инде. Атказанган исемне сиңа качна булса бер бирделәр иде, без аңа шикләнмәйдек дә. Юбилейлар 5 елдан 5 елга килә дә китә. Әмма Лилия Хамитова, көннәрдән бер көнне шундый шук, шаян, хихи-хаха килеп биргән Винарская кияүгә чыгар дип берәү дә башына китермәгәндер. Мин дә үзем дә уйламадым. Минем өчен бераз гына яңалык булды. Мин күзләрне зур итеп ачып, игътибар белән шаккатып карап тордым. Ренат, күп кеше Лилияны бөтенләй белмиләр. Без Лилия белән 25 елдан артык дуслар. Ул шу минем кебек шаян шу. Ул сәхнәдә бик шундый, ну аны бит ничек спокойный, лирический җырчы дип инде. Тормышында ул икенчедер. Вообще икенче ул. Ничек кабынып китте менә шушы мәхәббәт чаткара? Әйдәгез әле, 25 ел сез бер-берегезне беләсез. 25 ел элек сикүз алдан китергән инде, мәсәлән, көннәрдә бер көнне. Юк. Ул да китермәгәндер, без дә китермәдек. Беләсезме? Ул минем бөтен нәрсәне белә. Кем, кайда, качан, зачем, почему дип. Мин дә шул формада, понимаешь? Безнең уже русча әйткәндә скрывать нечего друг друга. Без инде каждую капельку друг друга үзебезнең теге нәрсә эшләгәнне беләбез. Понимаешь? И гомумән ул көн сайын безнең аралашу бик интересный. Карагыз, менә 25 ел дан артык. 25 елдан артык дус булып килдегез һәм ничә елдан соң менә бу дуслык бераз гына башка төрле юнәлеш алып китә башлады.
Соңғы 5 еллыктамы? Соңғы 3 Юк, еллыктамы? бер ел. Соңғы 1 елда. Син менә бу үзгәрешне ничек сиздең һәм үзеңә берәр нинди нәтиҗәләр ясадыңмы? Винарис, тукта, син каядыр әзрәк Ренат, минем выбор бары. Беләсеңме? Выбор шинанда. Он һәр кешенең выбор бардыр Әлбәттә, инде ул әйе. әлбәттә. Но минем шинанда берничә кандидатура бары. Но миңа бит уже 45. Пара күпме йөрергә була инде. Ну, сайладым, уйладым. Әнинең фикерен ничек булыр дип уйладым. Үземнең ападан сорадым, дуслардан. Лилия самый подходящий момент. Для минем өчен иң подходящий хатын-кыз. Лилиягә бу турыда ничек итеп җиткердең син? Ол вообще была в шоке. Минем юбилейимда мен аңа просто предложение ясадым да куйдым. Аңарчы ул белми иде бу турыда. Предложение турында юк. Һәм син аңа шушы туган көндәге тәкъдимгә кадәр әйтеп килмәдең. Юк, Бәлки өйләнешербез дип. Юк. Юк, әйтмәдем. Просто, ну, теге уже погуляли и все дип. Юк, аманда серьезный уже. Ну, мин күрдем ул видеоны, син тәкъдим ясаган әлбәттә. Да. Лилия урында берәүләр булса егылган булырлар ярларына. Yok, şimdi de Allah da свидетель дип әйтимме, ул белмәгән. Аның турында белде Гүзәлия һәм Эльвира Хамматова. Все. Без беләбез, Лилия үзенең улына, әнисенә игътибарны киметмәс өчен сәхнәдән беразына югалып торды. Потенциал Лилия Хамитовада бик зур, без барыбыз да беләбез. Инде хәзер Лилия белән кавышканнан соң продюсерлык эшен алу теләге юкмы? Алдым бит инде, хәзер Лилия белән эшли башладык. Яңа җырларны яздырабыз, яңа клипларны. Мен бөтен площадкалар белән сөйләшеп, безнең минем проектлар күп. Хәзер Продюсерлык эше синең җилкәдә. әйе, хәзер мин алып барам инде шушы вазифаны инде. Татар сәхнәсендә, татар эстрадасында үзләренең тормыш иптәшләрен үзләреннән беренчерәк планга чыгарган иратларыбыз бар, әйме? Аларны атасак та, атамасак та беләбез. Моның бернинди начарлыгын мин шәхсән күрмим. Көннәдән бер көнне Лилия Хамитова Винарис Илегеттән алдагы планга чыгып китә алачак. Ул хәзер дә алда, меннән, честно. Чөнки урысча әйткәндә мин сәхнәгә никуда не рвусь, понимаешь? Мин для үзем өчен эшли, понимаешь? Акча эшлим дип мин чыкмыйм сәхнәгә. Менә Лилия ул чын күңелдән легендар җырчы. Чөнки ул почти 30 ел сәхнәдә. И аны 30 ел буе кеше ярата. Ул бит 10 ел эшләмәде дип әйтсәк тә ярый бит инде, әйме? И бит аны кеше онытмаган. Аның җырлары һаман да яңгырый. Радиода, телевидениедә, бөтен җирдә, әйме? Әйтәсең Лилия Хамитова, да, Лилия Хамитова, конечно, без бит аның җырларында үстек дип әйтәләр бит инде. Яңа җырлар еще да лучше булыр дип ышанасым килә. Амин. Да. Винарис, карагыз, бизнес бар, атказанган исеме бар, танылу бар, гаилә бар, уңышлар бар, нидер уңышсызлыклар бар. Менә көннәдән бер көнне барысында яңадан башлау мөмкинчелеге бирелсә, барысында читкә теп куеп, иң беренче нинди эшкә тотыныр идең? Эш яшьтә биергә башладыр. Шул ук тормышны яшәрим. Шул ук тормышны яшәрим. Беләсә үзгәрмәсе. Юк. Винарис, тагын бер генә сорау калды. Син бәхетлеме? Һәм бәхет бүгенге көндә синең өчен нәрсә ул? Мин бик бәхетлемен. Мин әти-әни белән үстем, беренчедән. Мин бәхетле бала булдым. Мине кеше ярата. Хәзер дә яраталар, элек тә яраталар. Минем Аллага шөкер бөтен нәрсә бар. Хәзер гаиләм дә бар. Беләсезме? Квартирам бар. И мал турында әйтмим инде. Булай әйтәм. Мин чыннан да мин бик канәгать үземнең тормышы белән. Әле алда күпме булачак әле? Әлбәттә. Алда бар тик яхшы вакыйгалар һәм инде яңа үрләр, яхшы хәбәрләргә көтсен барыбызны да. Бик зур рәхмәт, Винарис. Алга таба да сиңа да, Алла Тәала ишетсен сине сүзләрне. Лилия Хамитовага да чыннан, чын күңелдән бәхетләр теләп Хамитова, калабыз. привет.
Хөрмәтле тамашачылар, безнең бүгенге кунагыбыз, дөресрәге без Винарис Илдигиттә кунакта идек. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.